Нурия Арсланов, Атлантида. Атлантида булды микән шаңлап, тынғы бирми сорау һичкенә. Әллә кайдан, ерак-ераклардан һәлакәтле бер моң ишетелә. Кинәт юкка чыккан бөтен кыйтга, тау дулкыннар күккә ашканнар. Бер мизгелдә илләр, шәһәрләрне, һәйкәлләрне сулар басканнар. Океан упкан кебек атлан җирен, дәүләтләрне монда җир упкан. Дәшти Кыпчак, Болгар, Алтын Урда бер-берсенең тамырын корыткан. Ничә тапкыр килгән монда яулар, кичергәннәр илне кылычтан. Калдыгын да көлгә дүндерергә, миссионерлар күпме тырышкан. Сәхифәләр тузган, юкка чыккан. Ә без менә, без бар, булганбыз. Фал ачабыз, ләкин баш ватабыз. Әллә Кыпчак, әллә Болгарбыз. Кем булгандыр бабам? Кыпчакмы, Болгармы? Нинди аерма? Татар дигән исем йөртәбез без. Татар каны ага тамырда. Атлантида? Атлантида баткан. Эз калмаган бөек халыктан. Ә без менә, без бар, эз бар җирдә. Без батырган саен калыккан. Атлантида язмышы юк безгә. Оныкларның ачык бабасы. Нәселең кем дип сорасалар әгәр, әйтерләр: без татар баласы. Татарстан дигән ватаным бар, татар дигән халкым бар минем. Үткәннәрдән түгел, мин халкыма киләчәктән урын барлыймы?